Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Ehling şeplere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Selam dostlar. Selam. Эфирда иң тіке Яшар Тоқтадышы. Һәм иң тіке тапшыруга тең булган тіке Чулпан. Һәм қабатлы Мулас Руслан. Һәм біз Тоқта Руслан. Әйдә башлар алдыннан мин сиңа бик мөһим бер әйбер әйтәсем килә иде. Беләсеңме, Руслан? Чулпан, хәзер тагын бүген нинди бәйрәм икән беләсеңме дигән сорауны миңа биреп, мин аны белмәгәнне белеп, тамашачылар каршында мине уңайсыз хәлдә калдырасың киләме инде тагын, ә? Тапшыру сайын шулай. Руслан, дөресен әйткәндә, мин дусларга әле ярый минем шундый яхшы дустым бар дип, аларга матур көннәргә телисем килгән иде. Син минем турында шундый фикердә икәнсең. Ай, Руслан. Ләкин син миңа бик яхшы бер идея бирдең. Ярый. Дуслар, без тапшыруны башлыйбыз. Эфирда Яшьләр тукталышы. Киттек. Чулпан, нинди сәер идеяга илһамландырдым инде мин сине? Менә син бәйрәмнәр дидең инде. Бүген тагын нинди бәйрәмме инде? Юк инде, Руслан, бүген бер нинди бәйрәм юк. Әлегә юк иде. Менә хәзер булачак. Син нәрсә хәзер буш көндә бәйрәм уйлап чыгарга исәплисеңме әллә? Син акыллы, Руслан, нәкъ шулай. Чулпан, алай булмый бит инде. Теләсә кайсы көнне ниндидер көнде билгеләп бәйрәм ясарга ярамый. Мин сиңа хәзер киресен дәлилләячәкмен. Ләкин аның өчен сиңа киләсе видеоязманы бик игътибарлап карарга кирәк. Килештекме? Килештек. Карыйбыз. Мин кичкенә булганда журналист булырга хыяллана идем, ләкин коя барырга, кемгә мөрәҗәгать итәргә белмәдем. Бүгенге балаларның мөмкинлекләре зурайганнан-зурая бара. Мәсәлән, бүген Шаян ТВ каналы алып баручылар һәм хәбәрчеләр ролена кастинг үткәрә. Яшь журналист булырга теләүчеләрдән бер ай эчендә 100дән артык гариза килгән. Бүген Шаян ТВ каналының иң тәҗрибәле алып баручылары да бит кайчандыр шундый кастинг үткән. Үзем дә кастинг аша үттем мин 11 яшымда. Мин аны хәтерләмим берничектә. Мәктәптә укыганда шахырлар тамчы тапшыруны кастингына, менә кастинг үтеп, тамчы тапшыруын алып бара башладым һәм шуннан үсә инде күбрәк зуррак тапшырулар, зуррак проектлар алып бардым. Менә шуның өчен Яшь ТВ каналына да, Яңа Гасыр каналында, Шаян ТВ каналына да зур рәхмәтлемен. Без рәхим итегез, без сезне көтәбез. Сәлам. Таныш булыйк, мин Язали. Миңа 14 яшь, мин Шаян ТВ-дә беренче тапкыр, әзгенә дулкынланам. Менә шулай күңелле дусларча мөхиттә кастинг башланып та китте. Студияда беренче катнашучы үзең белән таныштырырга һәм жюриларга үзеңнең осталыгыңны күрсәтергә. Тиз әйткечләр, шигырь яисә проза һәм хәтта җырлар катнашучылар шаккатыра белә бугай. Провокацион сораулардан да курыкмый. Кем Шаян ТВ каналында иң яхшы алып баручы? Иван Акусис. Катнашучыларның һәрберсе ни өчен монда килгәнен белә, хәтта алып барырга теләгән тапшыруларны да инде сайлаганнар. Арада иң кечкенәсе Хаким Шингараев, аңа 11 яшь, Шаян ТВ-дә кичкә әкиятләр тапшыруын алып барасы килә ди. Бу эш белән мин үземнең халкыма булышырга мөмкин, бәлки алар менә бу Шаян ТВ-ны карагачтан бәлки алар татар телен өйрәнәчәсе килердер. Син татар телен үзеңчә ничек беләсең? Яхшы, безнең идә шундый кагыйдә бар. Аны әти уйлап чыгарган инде. Без идә берәр русча сүз әйтсәк, ул 30 тапкыр приседание эшләргә куша. Менә шундый милли җанлы, зур максатлы алар. Бу Руслан Әхмәтшин пародиялар остасы. Карап карагыз әле, кем булып сөйләгәнен танырсыз микән? Ник, саламат. Ай, булмый бит инде. Хәзер миңа да, сиңа да. Мин сине Уфага эшкә урнаштырып бармакчы. Әйдә, рискүлеп, Шаян ТВ-ны Салават абый белән Нәфкат абый үзләре мотоциклга утырганнар. Сез дә телевидение турында хыялланасыз икән, кастингка рәхим итегез. Иң сәләтлеләрне икенче турга чакырабыз. Руслан, мин сиңа булган видеоязманы бик игътибарлап карарга кушкан идем.
Син нәрселәрне күрдең инде анда? ШНТВ каналы балалар өчен кастинг оештырган. Балалар гына түгел, Руслан, әсәләтле балалар. Һәм беләсең, бу нәрсә турында сөйли. ШНТВда үзгәрешләр көтелә. Әйе, Руслан, менә без синең белән монда иң зурлары. Әсәләтле балалар гел килеп тора. Бүген біз синең белән эфирда яшәп тукталышы дибез, иртәгә нәрсә булачагын бер кеше дә белми. Шупан, бу бит инде гадәти хәл. Кемдер килә, кемдер китә. Шуңа күрә, Руслан, безгә икебезнең шәхси көнебезне булдырырга кирәк. Менә бүген бәйрәмнәре юк, шуңа күрә әйтебезнең кем булсын? Син Шулпан һәм Руслан көнен оештырып димәкче буласыңмы? Әйе. Мин сиңа барысын да визизман аңлатырмын. Сәлам дуслар! Актаныш яшьләренең гомерләре гөрләп тора. Хәзерге вакытта без Актаныш районының Әлфия Абзалова мәдәният йортында монда бүген киләчәккә Адым дип исемләнгән балалар фестивале үтә. Хәзер сез күрәсез балаларның кул эшләре, иҗат проектлары күргәзмәсен. Биредә балаларның кул эшләре, иҗат проектлары күргәзмәсе эшли. Мин булачак эшмәкәр, мин һөнәрче, оста, яшь техниклар һәм иҗатчылар бәйгеләрендә җиңүчеләр дә әлеге фестивальдә бүләкләнәчәк. Тәбриклибез, егетләрне чын күңелдән. Уңышлар, рәхмәт, хөрмәтле остазлар, хезмәтегезгә. Инде минем янымда Бәлиева Лейля, ул безнең яшь эшмәкәр номинациясендә җиңү яулады, гран-при алды. Һәм инде иң зур приз ул 25 мең булды. Лейля, әйт әле, нинди хисләр син хәзер тоясың? Минем хисләр инде үземнән биреп алды. Әйтә дисәм дә болай нурча гына шатман бу җиңүемә. Минем җитәкчеләремә зур рәхмәт, алар миңа булыштылар. Шу урынга кадәр алар мине алып бардылар. Данияр, әйт әле миңа, нинди синең хисләр хәзер бар? Минем хисләр ныгайбат, чөнки бу 100 меңне мин уже декабрьдән бери көтеп тора идем. Чөнки мин күпме тырыштым, күпме эшләдем һәм бу тырышлык өчен мин үзем өчен 100 мең көтеп тора идем. Дуслар, без бүген Актаныш районының киләчәккә Адым исемле фестивалендә кунак булып кайттык. Актаныш районына бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде күп кенә һөнәр белгечләрен, һөнәрле кешеләрне күреп, мин дә инде хисләндем. Сезгә дә шулай күп һөнәрле булуыгызны телим. Һәм инде киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз. Ярый, Шулпан, хәзер синнән аңлатулар көтәм. Руслан, без синең белән икебез мәңге алып бармаячакбыз шулай бит. Ләкин минем безнең дуэтны онытасым килми. Шулпан, син бит инде хәзерге көннән үк сәгать саен шалтыратып яки сообщениелар язып, миннән ниндидер киңәшләр сорау гадәткә керде. Ул синең бетмәячәк беркайчан да. Әйе, күрәсең, мин синнән гел киңәш сорыйм. Димәк, синең беркайчан о киңәшләр запасың бетәчәк. Һәм без синең белән аз аралаша башлаячакбыз. Инде менә бүгенге көн безгә янәдән очрашып, күңелле мизгелләрне искә алырга нә дигән сәбәп? Менә бусы белән мин килешәм, бусына мин риза, Шулпан. Руслан да минем белән риза булыр икән. Тик Шулпан, карале. Бу шундый җитди бәйрәм булгачтан, аның бит традициялар да булырга тиеш. Әлбәттә, һәм мин барысын да уйладым. Тик әйдә инде безнең традицияләр дип без яшәп тукташкан традицияләрен бозмыйк. Башта Видеосына карыйк. Артур Емихуллин тумышы белән Пермь өлкәсеннән. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында укый. Иң зур хыялым танылган җырчы һәм пародист булу ди ул. Артур, син шундый танылган кешедә Салават абыйның курсында белем аласың. Шундый шәхес белән эшләргә кыен түгелме? Бик шат Салават абыйда укынган. Хәзер татар телем. Исәнмесез. Юк, кыен түгел. Мин Салават абыйымда укуыма мин бик шат. Укырга кергәндә дә мин бик кызыклы булды. Институтка кердем. Күзләрем ялтырый, аягым калтырый. Кердем имтихан бүлмәсенә. Салават абый буйны карады да, буйны карады.
Бу бит Рифат Зарипов в загорелом виде деген. Мен анда шок каттым. Мен сенің белән сөйләшеп башлагач уйлап утырам инде. Кемгә охшагансың, Артур дим. Чынлап та Рифат Зариповны хәтерләтәсең икән син. Җырлавың да нәкъ аныкы шикелле микән? Урамларда китеп барам үзем генә. Күреп калды бер апа мине тиз генә. Рифат килгән дип акырып җибәрде дә. Кочып алды бик нык итеп түшләренә. Ялкынлы кочакларыңда торам дөрләп. Бик охшаттың син абыйга мине нишләп. Урамнарда йөрим, хәзер йөрим күзләп. Артур дип дәшергә Гүлназ миңа кирәк. Әфәрин, Артур, әфәрин. Чынлап бердә юкка гына ошатмыйлар икән. Тавышың да һәм бөтен килешләрең дә бик ошаган. Гадәттә мин кунакларым белән ниндидер кызыклы уеннар уйныйм, шуңа күрә сиңа да уенны әзерләп куйдым инде. Сиңа биреләчәк үзеңнең җырларын, ләкин аларның асты өскә, өсте аска, уңысылга буталып беткән кыскасы, һәм сиңа кайсы җырың икәнен белергә кирәк булачак. Син әзерме? Ошанам. Ошанып калам булырдыр. Син әзер булсаң, мин сиңа хәзер беренче җырны яңгыратам. Шулай итеп, менә шундыйрак җыр ул. Нидер хит биюләрен хәтерләтә торам. Миндә җыр бу. Индийский сыман. Бу мин җырым. Мондый кызлар исеме бар, мондый җыр белән. Җыр исеме шикелле кызлар исеме бар. Элвин Грей репертуарыннан дөньяда син гүзәл идең миңа. Әйе. Һәм бу Нинди җыр? Роза гөлкәем. Роза гөлкәем. Әфәрин. Лафта Роза гөлкәем иде. Алла. Хәзер барабыз алга таба. Бу шундый ритм. Бу җырны таныдым. Бу минем җырым. Шуңа таба дип уныттым. Хәерле кич дип атала җырын уныттым. Корал сизәсеңме? Без шундый илһамландык синең белән хәзер. Әйе. Күбрәк булмас микән ул? Күбрәк булыр дисеңме? Әйе. Артык илһамланганчы, бәлки без бераз гына тукталып торып тапшыруны алга таба дәвам итәрбез. Нидә? Карыйбыз. Руслан, хәзер без синең белән традиция уйлап чыгарачакбыз. Син әзерме? Әзер. Язып бар. Шулпан, қолымда дәфтәрімде жоқ бит, қой язып инде мин аны. Инде Руслан, күңел дәфтәренә дим. Менә кара, беренче традиция. Без синең белән Макарена бия алабыз. Хәтерлисеңме, без синең белән иң беренче чыгарылышта Макарена биеп TikTok төшергән идек. Әйе. О, икенчесе әйдә болай булсын, Шулпан. Үз изоляция вакытында хәтерләсәң, без синең белән Казандагы барлык паркларда да сюжетлар төшереп чыккан идек, әйме? Менә шул паркларда йөреп, кызыклы хатирәләрне искә алырга мөмкинбез. Ой, Руслан, шулай берсендә син мине Горький паркына алып барып, тренировка үткәргән идең. Мин хәтта шул көннән соң спортны яратмый башладым. Һәм өченчесе, иде Руслан, без синең белән елга бер тапкыр булса да YouTube каналына кирип, безнең чыгарышларны каратаган булабыз. Бусы бик әйбәт идеяме? Син күз алдына китер, без берничә елдан соң яшәр тоталышын тапшыруын карашабыз. Һәм әлеге тапшыруга туры килергә мөмкинбез. Минем идея. Әйдә без киләчәктә булган Руслан белән Шулпанга сәлам җибәрәбез. Тукта, Руслан, мине тагын да яхшырак бер фикер бар. Тик башта видео язмага тукталыйк. Әйдә. Бүген Әкият Курчак театрында Салават күперен яратып укучы балалар җыелган Шаян ТВ каналы дамында. Хезмәттәшләребезне котларга каналыбызның төп герое да килгән иде. Ул балалар белән бергә күңел ачты, бүләкләр таратты. Салават күпере һәм Сабантуйны укыган балалар Шаян ТВны да карап үсә икән. Шуңа безнең юлыбыз бер, максатларыбыз уртак. Моңа Шаян балалар тапшыру алып баручысы Аяз да инанды. Улым Хайдар әле кичкенә, безгә әле яшь ярым гына. Шулай булса да, без Шаян ТВ каналында карыйбыз, менә Салават күпере журналы белән дә танышып барырга тырышабыз, шундый кызыклы саннары белән. Без бик канәгать, бик рәхмәтлебез. Алга таба да сезгә Салават күперенә, Шаян ТВ телеканалына әлбәттә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез һәм зурдан-зур уңышлар телибез. Салават күперендә күңелле һәм Салават калкалым һәм
Шаян ТВда мультфильм алып. Шыннан да Салават күперін хәзер укырга гына түгел, карарга да мөмкин. YouTube каналыннан. 2020 елдан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татмедиа Junior яшь Татмедиа проекты тормышка ашырыла. Менә без 1 ел буе аларны эшлибез, чыгарабыз һәм һәр татар баласы бүгенге көндә инде әлбәттә салаватикларны белә. Алар бергәләп атна сайын балаларга тәкъдим итәләр җырларга, биергә. Салаватикларның дәртле, күңелле җырлары тамашачыларны битараф калдырмады. Кичкенәләр кушылып биеде дә әле. Быел безнең ният 16 җырны яздыру, ал җырлар 100дән артык ала. Безнең татар халкының да, татар милли музыка байлыгыннан да зур байлык юк. Словатикта төп максат балаларны моңлы һәм шаян җырлар аркылы тәрбияләү булса, күңелле әлифба проекты татар әлифбасын өйрәтә. Аның төп геройлары Алмаз абый Гареев һәм кызы Зибәйдә кичәне дә бик кызык итеп алып барды. Синандан Татмедианың YouTube проектларын карап барасыңмы? Бүтәнесендә. Кемнәр әлегә әлифбаны белү түгел тәпи дә йөрми, алар өчен бәби сүз һәм беләсем килә сәхифәләре бар. Һәм яшь Татмедианың мондый проектлары 1 дистәдән тула. Барысы да саф татар телен. Чарага килгән Марат Әхмәтов күргәннәреннән канәгать калуын әйтте. Безнең бүгенге җанын тәмам биреп эшли торган Салават күперенә тәмам очракта Шаян ТВ, бик күп газета журналларыбыз һәм балалар өчен иҗат иткән бик күп тапшырулар ашабыз. Шуны көн саен сендерә башлак, әлбәттә инде беренче чиратта әтиянең күңелендә, бала үзендә һәм баласында татар рухы булсын әле һәм үссен әле дигән шуны ниятlə яшәсәк, безнең телебезнең дә республикабызда әлбәттә киләчәге бик зур. Әти-әниләр белән берлектә газета, журналлар һәм тапшырулар аша балаларга көн саен татар рухын сендерә барсак, телебезнең һәм республикабызның киләчәге бик зур, диде Марат Әхмәтов. Шуннан да татар телен саклаучылар, аны алга этәрүчеләр бар икән, димәк, милләтебезнең дә киләчәге зур. Нишләргә исәп инде Шулпан? Руслан, без әлеге чыгарылышны берничә елдан соң карыйбыз идек бит инде. Гадәттә кешеләр киләчәккә хат яза. Әйтә, бәлки без синең белән хәзер әйтәсе килгән сүзләрне әйтеп калдырырбыз. Әйдә. Башла. Башлыйм. Сәлам, Шулпан һәм Руслан. Сезгә хәзерге вакыттан күп иттереп сәлам. Һәм Руслан, сиңа әйтәсем килә. Шулпан, сине инде аратып бетергәндер, паркларда йөртеп, макаренлар битеп, тик син бердә бер шулма сабыр бул. Ул кеше кайчанда булса акыл керәчәк. Шулпан, син әлеге видеоязманы карасаң, син Русланны туңдырма белән сыйларга тиешсең. Шул элек булган дуслык өчен. Һәм дә инде Руслан сине элек бизәнеп торганын бик озак көтеп тора. Шуның өчен генә булса да. Руслан, мен синең хәзер киләчәккә хат калдырырга шундый яхшы мөмкинлегем бар иде. Син һаман да шаяртасың. Руслан, ярар, хәзер минем чират. Шулпан, сәлам. Синдер хәзерге вакытта укуны бетереп, чит 4 тел беләсеңдер. Бәлки даими спорт белән шөгыльләнә башлагансыңдыр. Күп дуслар тапкансыңдыр һәм күп сәяхәт иткәнсеңдер. Әле Шулпан, синең сәяхәтләр алда әле. Сәяхәт дигәнем, әле күптән түгел Наилә белән Зөлфия Санкт-Петербургка барып сәяхәттә булып кайттылар һәм бик кызыклы видеоязма әзерләделәр. Әйдә, без аны карыйк һәм үзебез дә шунда булган шикелле булырбыз. Мин Зөлфия. Мин Наилә. Һәм без бүген безнең илебезнең төньяк башкаласына кичкенә генә сәяхәткә чыгабыз. Без очабыз. Сау бул, кызым. Biz Питерга килеп төштек, ул безне шундый кояш белән каршы алды. Нәрсә безне монда көтә, сез алда белерсез.
Әйе, ялларны біз Питерда уздырдык. Ләкин монда ял итеп кенә калмадык, ә сезнең өчен күпләгән кызыклы урыннар әзерләдек. Хәтта читтә яшәүче милләттәшләребез белән дә танышырга өлгердек. Сүзне әйдәгез, Наиләгә бирик. Хәзер инде без Питер буйлары оешмасы белән танышырга булдык. Монда безнең мөләем кызлар утыралар. Алар инде Петербургта яшьләр, татарлар, безнеңчә менә шулай матур итеп киенгәннәр. Кызлар, сөйләп китегез әле үзегезнең оешмагыз турында. Безнең Питер буйлары дигән оешмасының башкаручы кешесе ул Кучашев Рустам Абдулович иде. Хәзер без аның эшен дәвам итәбез. Ул шушы максатлар куйган иде. Бөтен татарларны берләштерергә, таныштырырга, алар бергә булсыннар дип шушы Питер буйлары барлыкка килде. Соңрак Файдар дигән музей ачылды. Хәзер инде ансамбльдә бар. Без шушы ансамбльдә катнашабыз. Айгөлми һәм Гүзәл. Әйе. Кызлар, менә сез шул ансамбльдә нинди җырлар җырласызмы, бийсезме, нишлисез менә, нинди аның эшләр алып бара? Әйе, бездә бер кыз бар иде, ул композитор иде. Ул җырлар яза иде. Лияна Юсупова. Әйе, ул Зәйнәп язган иде. Зәйнәп Фәрхетдинова язган. Җырны башкарабыз. Утырмагыз кайгырып, әйе, без анда хәзер җырлыйбыз. Авыл көйләре, шәлбәйләдем, төрле җырлар инде туган якында хәзер без җырлыйбыз инде. Туган якка тарта инде безне. Менә ничек сагынмыйсызмы? Сез менә хәзер Петербургта нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин эшлим, мәсәлән, укытучы булып башлангыч сыйныфларда. Гүзәл тәрбияче булып эшлим. Сагынабыз, конечно. Әйе, без якшәмбе көнне атна сайын шушы музейда очрашабыз, анда гел татарча сөйләшәбез һәм репетицияләрне үткәрәбез. Менә шуңа күрә сез татар телегезне саклыйсыз, менә шулаймы? Бу бик сөендерә. Безнең милләттәшләребез Санкт-Петербургта яши. Кызлардан Казанга сәлам! Хәзер инде безнең маҗараларга әйләнеп кайдык. Санкт-Петербург күпләр өчен ул Эрмитаж, башка музейлар, соборлар. Әйе, без дә аларга бардык, күрдек һәм аларга гаҗәпләндек. Ләкин бүген сезгә Санкт-Петербургның башка урыннарын күрсәтәсебез килә. Бүген без Бийек Петрның ботаника бакчасына килдек. Монда безнең кызыклы күргәзмә бара. Хәзер сезнең белән бергә аны карап китәбез. Әлеге бакча 1823 елда академия составыннан чыгарыла һәм аерым император бакчасы исемен ала. 100 ел узганчы 30лап оранжерея эчендә 14 меңгә якын коллекция санала. Хәзерге вакытта бу сан үзгәрмәгән диярлек 13 мең. Әлеге оранжереяда бик кечкенә үсемлекләрдән алып, бик зур пальмаларга кадәр бар. Яңгырлы Питерда үзеңне җылы якта итеп хис итәр өчен менә дигән урын. Питерның дан тоткан тагын бер объекты ул әлбәттә метрополитен. Ул дөньядагы иң тирәннәрнең берсе булып санала. Һәр станция үзе бер музей сыман, сыннар, тарихи объектлар, фрескалар. Бу матурлыкны күрү, ягъни метрода бару 60 сум. Шимбә киче Питер яшьләренең базарда үтә. Үзләренең телендә әйткәндә ул гараж сейл. Ялгышмасам, шундый яшьләрчә базар һәм монда киемнәр, аксессуарлар барысында алырга гына түгел, үзеңдә хәтта макияж ясап карарга да була. Миндә бүген шуны исбатлыйбыз. Кеттек. Әлеге вакыйга һәр шимбә сайын уза диярлек. Урыны Севкабель, ягъни Төньяк кабель заводы порты. Ул Васильева утравында урнашкан. Элегрәк ул яклар сәнәгать белән дан тоткан булса, хәзер ул яшьләрнең иң яраткан урыннарының берсе.
Без гараж сейлда йөргән вакытта урамда кар яуган, боз яуган һәм суыткан, ләкин шул ук арада монда инде кояш та чыга. Питерда менә шулай һава торышы тиз үзгәрә, ләкин бу матур кичне ул боза алмый. Алга таба юк. Алдагы атналарда дәвам итәрбез. Питерда күрсәтәсебез килгән урыннар әле бик күп. Шулпан, сиңа да яхшы идеялар килә икән. Менә бүгенге көнне безнең көн иттереп билгеләү миңа бик ташады. Һәм нәрсә? Соң бүгеннән үк үткәрә башларга кирәк бит инде ул көнне. Син нәрсә хәзер мине паркка алып чыгып китмәкчеме? Нәкъ шулай. Дуслар, бүгенге без синең сау булашабыз, чөнки хәзер Русланның паркка чыгып Макарена бийсе бар. Сиңа яхшы фикер килә дип әйтүем ялгыш булды бугай. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Хуш. Киттек. Киттек.